Алтын Орда тарихы ул татар халкының бик мөһим тарихның бик мөһим өлеше. Шуның өчен татар халкына бәлки юкка чыгару, бәлки аның әһәмиятен бераз бетерү өчен бу тарихны да табу иттеләр яки аны өйрәнергә бераз тыйдылар. 80-нче елларның ахырында анда перестройка башлагач, шундый запретлар яки табулар үзеннән үзе беттеләр һәм тарихчылар шул мәсьәләгә әйләнделәр һәм эшли башладылар. Әтием беренче мәртәбә искә алганда үзенең шундый теманы эзләгәндә шундый фикергә килде. Алтын Орда исемен бирсәм, бәлки дә түгел ул китапны чыгармаслар иде. Анда цензура ул вакытта бик көчле иде, ул 70-нче елларның ахыры. Анда әле совет чоры, совет цензурасы бик каты булган. Шуның өчен ул шундый хәйләкәр табып, Жучи улусының тарихын өйрәнәм һәм тарихын да түгел, шул чорда язылган документларны, бигрәк тә ярлыкларны эзлим һәм шунда әйтергә кирәк, ул бит беренче итеп шул ярлыкларның зур өлешен тапты төрле архивларда. Анага хәтле берничә генә ярлык билгеле булса, ул шул эзләнүләрдән соң аның китабы басылып чыккач, ул инде ярлыкларның саны 2-3 дистә булды. Алтын Орда ул безнең бөтен төрки халыкларны берләшә торган тарих. Шуның өчен бәлки бик яратмаганнар да ул теманы безнең түрәләр. Россиянең ул бит бер тарих өлеше, Россия дәүләтенең, әмма ул никадәр дә Россия дәүләтенең итеп күрсәтелмәсен, әйме? Юкса һаман дошман итеп генә күрсәтелә. Менә бу проблемалар бар. Игы терминнәр башка әйберләр хәтерләсез. Аннан соң дөнья тарихында, ул дөнья бит шулай яшәгән 300 ел буе бу дәүләт дөнья белән эшле тышлы булган. Син аны җиңереп, менә бу дәүләт булмаган булай гына дип әйтү мөмкин түгел иде. Аннан соң кызганычка каршы менә бу караш өйрәнергә теләмәү, хәтта турыдан-туры 44-1944-тә әле сугыш бетмәгән, Алтын Орданы өйрәнергә ярамый. Әйтергә кабул ителгән, әйме? Менә алар бөтенесе әлбәттә зыян китергәннәр. Шуңа күрә менә археологик яктан яхшы гына өйрәнелсә, реконструкция, сәяси тарихлар фәлән булса, чыганаклар буенча өйрәнәсе әйберләр күп.